атказанган мәдәният хезмәткәре, Әлфинур Хисами, алып баручы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Илназ Сибгатуллин, Шаян ТВ каналының алып баручысы, дубляж студиясы махрире һәм режиссеры, Аяз Әглиуллин, Шаян ТВ каналының алып баручысы һәм Амелия Нигъмәтуллина, Шаян ТВ каналының шулай ук алып баручысы. Рамил апа, беренчедән без сезне ихластан котлыйбыз. Барлык коллегалар исеменнән, Татмедиа хезмәткәрләре исеменнән менә шушы 3 елга нәтиҗә чыгарып, иң зур уңышларыгыз дип нәрсәне атып китәр, кайсы проектларны? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Чынлап та безнең өчен бик зур бәйрәм бүген. 3 ел үтте. Ул бик тиз үтеп китте дисәм дә ялгыш булмас. Менә безнең монда безнең коллегалар арасында Шаян ТВның хезмәткәрләре дә утыра. Әлбәттә инде бу көнне без бик яхшы хәтерлибез. Ул 2018 елның 12 ноябрендә безнең яраткан президентыбыз, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов безне җиңел кулдан ачып җибәрде. Ул аның идеясы һәм ярдәме белән бүгенге көндә эшли. Әлбәттә, президент куйган максатларга без ирешергә тырышабыз. Безнең төп максатыбыз татар мөхитен булдыру. Бүгенге көндә татар мөхите бар һәм иң мөһиме без менә иң зур уңышлар дип әйтеп киттегез бит Ләйсән. Иң зур уңыш ул безнең тамашачылар безне яратуыдыр. Шулай бит? Чөнки тамашачылар яратмаса, безнең кайтабыз булмаса, алар белән без аралашып тормасак, безнең үзебез өчен генә эшләгән эш кебек тоелыр иде. Ләкин без менә бөтен дөньяда яшәүче татар балалары белән, татар дөньясы белән шундый тыгыз элемтәдә яшибез. Аннары менә һәрбер республиканың районнарын, авылларын без балаларны бик яхшы беләбез. Бик аларның безнең хәтта филиаллары бездә барлыкка килде. Шаян ТВ филиаллары безнең бар хәзер Сарман районында, Җәлил шәһәрендә дип әйтергә кирәк индеме. Аннары соң безнең Актаныш адымнарда, шулай ук безнең Казан адымнарда безнең филиалларыбыз бар. Димәк, без үсәбез. Россия күләмендә без ТИФИ Kids'та быел дизайн буенча үттек һәм финалга эләктек. Аннары соң безнең Многоликая Россиядә беренче урын алдык. Республика күләмендә инде иң зур ул бәйгеләрдә безгә катнашып киләбез. Мәсәлән, шулай ук без бит инде безнең каналда балалар хуҗа, менә балалар үзләре дә килделәр. Һәм ул балалар безнең алтын каләм дигән шундый яхшы бәйге бар бит яшь журналистлар өчен. Менә анда да беренче урыннарны алалар. Төрле бәйгеләрдә урын алабыз, ләкин безнең төп максат менә һәрбер татар баласына барып җитү, һәрбер татар баласын белү һәм аны барлап тору. Чөнки без аларны барламасак, без алар белән кичкенәдән дус булмасак, аларны үстермәсәк, безнең милләтебез дә үсмәс иде. Менә хәзер без берлеп карыйбыз да артка, без бит инде балалар белән ничә еллар хәзер эшлибез. Шул балалар мәсәлән кичкенәдән біз мәсәлән композитор Марат Мухинның без эшләгән идек, аңа бик зур тапшырулар эшләгән идек. Тагын бик күп менә яшь буын өчен тапшырулар эшләдек. Хәзер менә аның күрәбез. Аның нәтиҗәсен күрәбез хәзерге заманда. Алар татар балаларын кичкенәдән без күреп үстерсәк һәм аларны без тамашачылар белән дә таныштырсак, алар үсәләр һәм бүгенге көндә безнең төп максат татар телен популярлаштыру. Әлбәттә инде менә минем хезмәттәшләрем дә килделәр. Без нинди замана технологиялары бар, бөтен җиргә татар телен популярлаштыру өстендә эшлибез. Бик зур рәхмәт һәм белемчә сезнең махсус әзерләнгән ролик бар. Әйдәгез, аны да карап узыйк. Сәлам, мин Шаян. Шаян ТВ үз исемен бөтен Россиягә танытты. Безне көн саен миллионнан артык тамашачы карый. Гомуми аудиториябез 15 миллион кеше. Шаян ТВ.ру сайты аша безнең каналны бөтен дөнья татарлары карый. Без барлык социаль челтәрләрдә, Instagramда 22 меңгә якын язылучы, YouTube аша тапшыруларыбызны меңләгән, TikTokта безнең видеоны миллионлаган кеше караган. Безнең канал ТИФИ Kids премиясе финалисты, Многоликая Россия бәйгесендә җиңүче.
Шаян ТВ каналында 10 меңгә якын мультфильм һәм фильм татарчага тәрҗемә ителде. Безнең проектлар меңләгән сәләтле балаларны берләштерде. Сәйлән, Бию батл, Балачак җыры, Мин татар баласы бәйгеләренә 3 меңгә якын гариза килде. Шаян ТВ каналын кабель челтәрләрдә Триколор, Телекарта, АБС-2А, НТВ, Спутник һәм цифрлы мультиплекста карап була. Шаян ТВ белән бул телне саклау. Менә безнең юл. Рәхмәт. Сәлам. Шаян үзе дә килеп җитте. Сәлам Шаян, әйдә кер, ялма. Сиңа шеш бит инде хәзер. Рамиля Патан шундый сорау Балачак җыры, Мин татар баласы һәм Сәйлән фестивальләре бәйгеләре хакында да аерым сөйләп узсагыз иде. Әйе, менә безнең Шаян ТВ каналында без Сәйлән фестиваленә быел 3 ел булды. 3 ел дәвамында үткәрәбез. Елдан-ел безнең балалар арта бара, анда катнашырга теләүчеләр. Безнең төп максат анда татар халык җырларын популярлаштыру. Бүгенге көндә аннары балалар җырлаган җырлар, җырлап үсәргә тиеш бит инде, сез үзегез беләсез, без үзебез дә шулай җырлап үстек. Сәйлән фестивалендә безнең быел яңалык 5 егет бар һәм 3 кыз. Гадәттә кызлар күп катнашадыр иде, малайлар 2 генә була иде, егетләребез бар. Без бик шатландык. Димәк, Сәйләннең нәтиҗәсе бар бүгенге көндә. Һәм шуны әйтеп китәсем килә, менә ел сайын Сәйлән фестивалендә катнашучыларга безнең Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Готов улы Әхмәтов үзе бүләкләр тапшыра. Үзе безгә ярдәм итеп тора. Шулай ук инде менә Балачак җыры бәйгесенә килгәндә, былтыр безнең 46 гариза килгән иде, 46 җыр катнашты. Ә быел исә 102. Балачак җырында без менә Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән бергә эшлибез. Безнең бу комиссия белән тыгыз элемтәдә без бик рәхмәтлебез аларга бүгенге көндә. Менә Шаян Әлифба дигән безнең проектыбыз бар. Мин татар баласы дигән өр-яңа проектлар быел ачтык. Аны әлбәттә Шаян ТВ каналыннан карап була. Балачак җырына килгәндә инде әлбәттә без менә 5 җырны сайлап алдык. Бик авыр булды безгә сайлап алырга, ләкин шундый матур җырлар сайладык. Балалар аны тиз генә отып алдылар, аранжировкалар ясадык. Һәм Сәйлән фестивалендә җиңүче балалар менә шушы җырларны башкардылар һәм клиплар төшердек. Бәлки клипларны карап та китергә мөмкин була. Әйдәгез карап китик. Бу Әйдәгез алайса концерттан репортаж карап китик. Репортаж концерт. Бу Сәйлән турында ислы барамы? Бу менә безнең Сәйлән фестивале җиңүчеләре безнең катнаштылар. Безнең нәтиҗә ел сайын без үткәрәбез. Туган көн алдыннан зур бәйрәм. Шул бәйрәмнең мизгелләрен тагын бер кат яңартыйк әле. Менә без әле һаман шул бәйрәм белән яшибез. Күрәсезме, менә безнең бик зур проектларыбыз бар. Бию батл җиңүчеләре менә монда катнаштылар, әйме. Мин татар баласы буенча без ясадык, күргәзмә ясадык. Лагыз әле бигрәк матур җыр бу, йөрәккә үтеп керә торган җыр. Безнең бәйрәм бит бүген. Без бу көнне ел буе көттек. Шаян ТВ каналына 3 яшь. Безне көн саен миллионнан артык тамашачы карый. Менә бу Сәйлән җиңүчеләрендә Руслан Чаллы егете. Әмир Галиуллин. Каналыбызның иң якын дуслары Шаян Балачак концертында җыелды. Безнең Шаян ТВ каналы гаҗәпләндергеч шундый проектлар белән безне гел сөендереп тора. 12 ноябрь туган көнне бергә уздырыйк.
Şayan TV kanalının Tuğan günü bilen Öşraşkan'a kadar. Biz әле концертны бүген сәгать ничәдә карый алабыз Шаян ТВ каналында? Әлбәттә, менә Шаян ТВ каналында бу концертны сез карый аласыз. Ул Шаян балачак дип атала, чынлап та балачак ул Шаянны булырга тиеш, Шаян ТВ каналы белән бергә булырга тиеш. Ул безнең була кичке 7дә һәм безнең шулай ук якшәмбе көнне кабатлап күрсәтәбез, 14 ноябрь көнне. Менә Айгөл ничәдә була ансы? Хәерле көн, ял көне әлеге концертны без сәгать 12дә һәм кичке 5дә кабатлыйбыз. Рәхмәт. Һәм Рамил апа, тагын яңа проектыгыз TikTokерлар фабрикасы. Бу гомумән хәтле булмаган проект, шуңа күрә яңа проект. Ул хакта да кыскача гына сөйләп узыгыз әле. Безгә Татарстан Республикасы президенты кунакка килгән иде февраль айында Шаян ТВ каналында һәм әлбәттә менә Шаян ТВ блогерлары, безнең тиктокерларыбыз мөрәҗәгать иттеләр. Рөстәм абыебыз безгә кирәк иде шундый тиктокны ачып җибәрергә үзебезнекен һәм әлбәттә инде сезнең ярдәм кирәк иде. Шуннан озакта үтмәде, Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов безгә президентыбыз ярдәм итте һәм шулай без тикток фабрикасын ачып җибәрдек. Менә әлбәттә инде Дәвәни безнең байда Шаян ТВ каналының йолдызы иде. Ул хәзер безнең тикток фабрикасы йолдызы. Таныш булыгыз, яңа йолдыз. Әйдәгез әле кылчабыйк әле. Рәхмәт. Шуннан да нәниләр кайда, әбиләр шунда бит инде ул. Минем бик яраткан шундый үземнең шын җаным, йөрәгем шикелле булган сабыйларым. Иң әввәл әлбәттә инде исәнмесез күз нурларым дип сезнең барыгыз белән дә исәнләшәсем килә һәм сәламлыйсым килә. Бу TikTokның ачылып китүенә мин инде ихластан бик нык хәер-хак булдым һәм инде яңалык бит ул гадәттә авырлык беләнрәк керә. Менә безнең күчтәнеш тапшыруын башлап җибәргән вакытта да һәм Шаян ачылган вакытта да шактый тырышырга, шактый көч куярга туры килде. Безнең барыбызга да шушы Шаянда эшләүче Шаян ТВ хезмәткәрләренә дип әйтәм инде. Менә чыннан да без бит киләчәк өчен эшлибез. Шушы TikTok миңа нәрсәсе белән бик нык ошады һәм бик нык кадерле. Мин аны шул хәтле көтеп алам, яратып катнашам. Кыскалыкта осталык диләр бит. Ул чыннан да шулай. Хәзер заман шул хәтле искиткеч алга бара. Тиз адымнар белән, яш адымнар белән һәм шуңа без ярергә тиеш. Ярергә генә түгел, алдан әйдәп барырга тиеш. Менә үзебезнең телебез яшәсен дисәк, милләтебез яшәсен дисәк, без чыннан да киләчәк өчен эшләргә тиешбез. Менә TikTokны карыйлар икән, шунда җиңел генә әйтеп, кыска гына әйтеп, үзебезнең матур җыр шикелле булган телебезне яңгыратырга тиешбез. Мин Шаян ТВ каналына ихластан шушындый туган көне белән тәбрик итәм һәм инде алга таба да әле 3 яшьлеген генә түгел, 15 яшьлеген, 20, 30, 40 һәм шулай алга таба да туган көннәрен уздырырга насыйп итсен һәм инде Шаян ТВ кара булырсың, шәп бала дигән әйбер ул юкка гына түгел. Менә бу TikTokка инде мин рәхмәтлемен. Шаян ТВ гөрләп бара, җырлап бара. Чыннан да менә балачак җырлары шикелле. Менә бу концертларда узган бәйгеләрдәге шикелле. Һәр бәйгедә Шаян ТВ катнаша, рәхәтләнеп сабыйларыбыз үз телебездә сөйләшә, телебез яшәсен дисәк, без киләчәк өчен эшләргә тиеш. Шаян ТВ чыннан да киләчәк өчен эшли. Дәвәни, синең 4 оныгың бар, алар сине тагын да ярата башладылар TikTokта. 5 ирекне онытканмын, ирекне 5 оны. Алар сине тагын да яратканда, әгәр кыланып күрсәтмисең, ничек син TikTokта кыланып күрсәтәсең безнең. Безнең алга киткән Дәвәни. Димәк, Дәвәни. Олар хайран калдылар мине TikTokта күреп. Кар әле менә безнең хезмәттәшләребезнең балалары әйме? Люция Шәрәфиеваның малай килгәндә, "Янием, син үзеңнең дустыңны күрәсең киләме? Менә ничек булырга кирәк" дип, Дәвәнине Дәвәни үрнәк бөтен яктан безнең. Димәк, яшәсен Шаян ТВ. Минем теләгем һәм һәр вакыт алга барсын, үсештә булсын. Әйтәм бит, һәр вакыт сүзләре үрдә булсын, яшьләребез гөрләп килсен, рәхәтләнеп яшәсеннәр, сабыйлар гөрләп, шатланып үссеннәр. Әлфинур апа, без инде тиздән сезнең 5 оныгыз белән төшкән TikTok'тагы видеоларны
Көтеп калабыз. Хәзер экранда махсус промпттагы бер промо-роликны карап алыйк. Чыннан да алар рәхәтләнеп татарча сөйләшәләр, һәр кайсы менә бәйрәмгә килделәр, концертны карадылар. Инде нишләргә белмиләр, бийселәр килә. Йөриләр инде биргә, килеп җитәрләр. Бирсен Ходай. Әйдәгез видеоны карап алыйк. Пэтик Топ фабрикасы тәкъдим итә. Если ты татарин, ты должен знать эти песни. Бик зур рәхмәт. Хәзер инде дубляж студиясының эшчәнлегенә дә күчик. Илназ, сезгә сүз. Гомумән дубляж студиясе ул бит инде безнең өчен, гади караучылар өчен ниндидер сихри яңа дөнья. Һәм белүемчә, сез шушы дөньяда 16 төрле тавыш белән, ягъни аны җанландыра аласыз, әйе, сөйләшә аласыз. Безгә дә бераз гына күрсәтеп китсәгез, һәм менә шу дубляж студиясының эчке кухнясы хакында да берничә сүз. Хәерле көннәр барыгызга да. Мин инде бераз Шаян ТВ дубляж студиясе турында сөйләп китәм. Шаян ТВ дубляж студиясе 3 ел дәверендә эшли һәм без шушы еллар дәвамында төрле мультипликацион сериаллар, мондый сериаллар, документаль фильмнар танып белү тапшыруларының 10 меңгә якын сериясын тавышландырганык. Менә шулай. Әлеге сериалларны төрле контентны тавышландырганда без дубляжның 2 ысулын да кулланабыз. Ул да булса voice-over һәм икенчесе чиста дубляж. Һәм без һәр вакыт күп тавышлы ысулларны кулланабыз. Без һәр чак төрле тавышларны, төрле актерларны чакырабыз һәм тавышландырган вакытта бер генә тавышта тукталып калмыйбыз. Шулай ук хәзер без күбрәк инде тулы метражлы мультфильмнарга зуррак игътибар бирәбез. Элек без бу тулы метражлы мультипликацион фильмнарны ярты елга бер күрсәтсәк, хәзер исә без инде аларны ай сайын күрсәтергә тырышабыз. Без аларны тамашачы хозурына тәкъдим итә алабыз. Без хәзер зур гына шундый тулы метражлы мультфильмнарны сатып алдык. Зур бер пакет булды ул, һәм без аларны әкрен-әкрен шулай тамашачы хозурына тәкъдим итеп барыбыз Алла бирсә. Кызыктырыр өчен инде рольләргә кереп уйныйсың. Кызык бит инде, әйдә безне. Әйдә шулайса бераз гына мин инде теге кешегә иң кызыклы булган өлешен күрсәтәм, ул төрле тавышлар белән төрле тавышларда сөйләшүне. Мәсәлән, димәк киттек. Сәлам дуслар. Ничек сезнең хәлләрегез? Мин монда Шаян ТВ туган көне презентациясенә килгән идем. Туктале, презентацияда алай сөйләшмиләр бит инде. Ничек итеп сөйләшәләр? Менә шулай итеп, матур итеп сөйләшәләр. Юк инде, егетләр, сез дөрес сөйләшмисез. Менә шулай сөйләшергә кирәк. Җәмәгать, тамагым карлыкка. Миңа әйтегез әле, нәрсә эшлибез без монда? Biz монда беләсегез килсә, үзебезнең тамашачыларыбызга эшчәнлегебез турында сөйлибез. Менә шулай кай вакыт Әфәрин, Илназ, монда 16 гына булмады, 25 булды ахыры. Әйме? Менә шулай әкрен-әкрен кайчак сериал дәвамында үз-үзем белән сөйләшеп утырырга туры килә. Шулай инде менә теге премьераларга килгәндә менә күптән түгел генә без эфирда күрсәтә башладык. Лунтик һәм Барбоскиннар дигән танылган мультипликацион сериалларны. Әлеге премьералар тамашачыга бик ошады. Алар шундый яратып карадылар. Балалар хәтта үзләре язалар, Instagramнан, TikTokтан табып үзләре язалар. Аларның балаларның үзләренең дә хәтта килеп тавышландырасы килә. Бу чыннан да сөендерә. Һәм без Шаян ТВ дубляж студиясендә тәрҗемәчеләр мәктәбен һәм тавышландыру дубляж актеры мәктәбендә булдырдык. Һәм әлеге мәктәпкә дубляж студиясенә без балаларны сайлап алырга чакырабыз һәм безнең каналыбызның хәзерге вакытта алып баручылары һәм инде килгән балалар Татарстанның атказанган артистлары белән бер рәттән премьераларны тавышландыра алалар.
Һәм шулар белән бер рәттән, мәсәлән, шуларның арасында менә Аяз белән Амелия, алар безнең яныбызда. Әйдәгез, алайса сүзне Аязга бирек. Менә шушы өр-яңа студияда нинди өр-яңа һөнәрләр булдырдың һәм синең өчен иң авыры нәрсә булды? Микрофонны кабызып. Минем өчен иң авыр ул документаль фильм иде. Роберт турында. Ул менә сәяхәтләргә йөри, планетадагы берничә хайван, яңа хайваннар белән таныша. Менә ул минем иң беренче тавышландырган документаль фильм. Шул авыр дип әйтмәс идем инде. Минем өчен ул әзрәк кенә яңа булгач катлаулырак булды. Менә бүген генә менә әйтеп китәсем килә. Бүген бик кызык күп метражлы фильм чыга. Шаян ТВда «Кыргый планета Маугли» дигән. Анда ул фильмны да мин тавышландырдым. Менә Аяздан автограф алсагыз була инде бүген. Матбугат конференциясе тәмамлану белән миңа калса, Аяз янында бер чират булыр. Амелия, сүз сиңа. Гомумән, менә шушы әлеге студияда синең иң яратып тавышландырырга теләгән ролең кайсысы? Ягъни моңа хәтле әле менә тавышландырмаган, әмма дә ләкин син менә кайсы рольдә булырга телисең? Мин шундый берәр нинди хатын ролендә булырга телим. Шундый менә минемчә аны бик кызыклы тавышландырыр идем. Әлегә мин Тылсымлы аш-су бүлмәсе мультфильмын тавышландырам. Анда Соня белән аның сеңлесе Майяны тавышландырам. Өр-яңа мультфильмнар булачак дидегез. Нинди менә мультфильмнар хакында сүз бара? Чөнки балалар чынлыкта бик көтәләр. Без үзебездә мәсәлән Барбоскиннарны рәхәтләнеп Шаян ТВдан хәзер карый башладык. Бик рәхәтләнеп, чөнки ул татарча. Тагын нинди мультфильмнар булачак? Мин инде һәрбер теге атамасын сыр итеп калдырам, ләкин бераз гына сөйләп китәм. Без хәзерге вакытта бик тыгыз эшлибез ул Америка, Англия, Бразилия илләре белән. Һәм безгә менә соңгы арада гына Төркия телеканаллары элемтәгә чыкты. Һәм без киләчәктә Төркия мультипликацион сериалларын да татар телендә күрсәтергә планлаштырабыз. Мультфильмнарга сүз чыккач әйтеп китәсем килә. Менә без үзебезнең татар мультфильм студиясе белән дә эшлибез. Мультфильмнар без алар белән Акбуры һәм бәлки бу проект турында Риздә Хәсәнова хәзер сөйләп китер, әйме? Рәхимет Риздә. Безнең Шаян ТВ каналы ул һәр вакытта да бик матур проектлар әзерләй. Һәр вакытта да балалар белән берлектә һәм аларның нәрсәләр эшли, шуңа күрә аларны тыңлап эшләргә тырыша. Безнең проектларыбыз бик зур һәм мин инде үзем тапшылар карата күбрәк игътибар итәм, чөнки без инде шушы Шаян балалар белән бергәләшеп бик матур тапшылар чыгарабыз. Һәм хәзерге вакытта бик матур проектларның берсе ул «Мин татарча өйрәнәм» дигән бик кызыклы гына тапшыру чыга башлады яңа сезоннан. Безнең тапшыруларда алып баручылар инде кичкенә балалар, алар үзләре дә укытучы ролендә һәм шул ук вакытта кичкенә балаларны татарча сөйләшергә өйрәтәләр. Һәм инде безнең алып баручыбыз Ләйлә, ул шундый бик матур кичкә киятләрендә алып бара. Менә безнең исламда кичкә киятләрне алып баручыбыз беренче рәттә утыра. Әкият әзерләде, әйме улым? Әкиятне әзерләде ул. Һәм алар бергәләшеп, шундый матур иттереп, безнең кичкенә нәни тамашачыларыбызны җәлеп итәләр безнең каналыбызны карарга. Һәм әлбәттә инде монда әйтеп үтелгән Сейлән фестивале, Бию Батл фестивале. Алар да шул, мәсәлән, Бию Батл фестивале ул беренче тапкыр булды. Беренче сезонда, чөнки безнең Сейләнебез җыр буенча булса, 3нче ел булса, безнең тамашачыларыбыз бию белән бәйле проектларда сорадылар. Һәм бу проектның уңышы шунда булды ки, безнең төрле районнардан гына түгел, хәтта Рәсәйләрдән дә килде кешеләр, алар балалар катнашучылар булды. Ульян өлкәсе, Пермь, Әстерхан, хәтта Үзбәкстан белән Казакъстаннан да килделәр. Шуңа күрә без инде шушы проектның зур булуы, инде Рәсәйдән дә, Рәсәй күләмендә үткәрелү белән дә горурланабыз.
Шул ук вакытта безнең инде һәр вакыттагыча чыгып барган тапшырларда менә Аяз, безнең Амелия, алар бит инде безнең 3 ел дәвамында бергә үскән балалар. Хәзер инде алар аерым-аерым тапшырларда да катнаша башладылар. Алар безнең аерым тапшырларны алып бара башладылар. Ая безнең банкада катнаша мәсәлән, әйеме? Юмористик программа. Юмористик программада, әйе. Хәзер инде алар зур алып баручылардан да уздыралар дип саныйм. Чөнки үстеләр һәм безне бик сөендерәләр. Шул ук вакытта без инде тырышабыз кичкенәләрне дә онытмаска, уларны да, урта яшьтәге балаларны да. Безнең Шаян ТВ каналын карап барсагыз, бөтен проектларда бик әйбәт, бик матур. Һәм хәзерге вакытта көн кадагында инде менә сәгать 11дә башланды концертыбыз. Һәм кич белән инде ул кабатлап күрсәтеләчәк. Шуңа күрә карарга тырышыгыз. Шушы концертта бөтен безнең фестивальләр, проектлар күрсәтелгән. Әгәр дә сез инде мәсәлән карыйсыгыз килә икән, нинди безнең проектлар бар? Менә бүген сәгать кичке 7дә концертны ачсагыз, анда инде балаларыбыз белән дә таныша аласыз, һәм инде аның ялкында карый аласыз, әйме? Нинди матур безнең тапшырлар, нинди зур проектлар, нинди безнең мультфильмнар, нинди безнең талантлы, сәләтле балалар. Һәм барысында күреп, сокланырга мөмкинлек булачак. Әйе, менә Резда апаңны җөпләп әйдә. Әйдәгез исламга Әкият сөйләп җибәр әле балам, чык әле менә монда. Ислам безнең Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, хәзер мин сезгә татар халык әкиятен сөйлим. Ике тышкан турында. Сөт тулы казан тирәсендә ике тышкан шаушып йөри икән. Сөт тәме буларның тамакларын кытыклый, әмма үрелеп сөт эчәргә буйлары җитми ди. Шуннан соң тышканнарның берсе икенчесенә әйткән: "Син, дустым, казан кырыена бас та, ә мин синең җилкәңә менеп, үрелеп сөт эчәрмен. Кара аны, койрыгымнан тотып торырга онытма, егылып төшүем бар. Син эчеп торгач, мин эчәрмен." Булар шулай иткәннәр дә. Беренче тышкан сөтне эчә икән. Беренче тышкан түзмәгән, кычкырып җибәргән: "Ай, син хәйләкәр! Сөтнең иң тәмле, иң куян җилен ялап бетерәсең бит. Җитте сиңа!" Һәм икенче тышкан казан эченә егылып төшкән. "Аха! Баттыңмы, хәйләкәр? Хәзер бөтен сөт минеке." Ләкин казан тирәсендә күпме бөтерелсә дә үрелеп сөт эчә алмаган. Ә сөткә төшкән тышкан белән нәрсә булганы анысын безгә биргесез. Ләкин шунысы ачык, саранлык яшылыкка илтми. Менә Ислам. Рәхмәт. Кичкә әкиятләрне карап барсагыз, Исламнан шундый бик тирән эчтәлекле һәм гыйбрәтле әкиятләр ишетерсез. Аннары мультфильмнар буенча мин инде әйтеп китәм, чөнки без менә анимацион студиялар белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез дип әйтеп киттем бит инде. Безнең Шаян пластилин һәм шулай ук Шаян рәссам дигән безнең проектларыбыз бар. Аны безнең бик ярдәм итәләр безгә һәм иң мөһиме безнең менә быел әле премьера көтә Шаян әлифба дигән. Без аны Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләдек. Анда безнең татар әлифбасына без җырлар ясап, анимацион сериал эшләдек һәм безнең өчен яңалык булды бу. Бу яңалыкны инде уртаклашырга без әлбәттә чакырырбыз. Һәм әйтеп китәсем килә, без шулай ук тыгыз элемтәдә эшлибез бергә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Айрат Ринат улы Зарипов белән менә киңәшле эш таркалмас дип бит инде. Шуңа күрә безнең кызыклы проектларыбыз шундый һәм иң мөһиме кирәкле балаларга, татар баласына файдалы проектлар әзерләүебез белән без бик бәхетлебез. Мин күреп торам, безнең тагын 3 нәни матур кызыбыз инде әзер. Алар безгә ниндер күчтәнәч тагын әзерләгәннәр. Кызлар, әйдәгез, кирегез. Әйдәгез, рәхим итеп. Бу безнең балачак проектында композитор Чипчыклар дигән җыр җиңгән иде. Без аңа клип та төшердек. Менә 3 кыз безнең аны җырлый: Сәйдә, Милина һәм шулай ук Әминә. Һәм әйтеп китәсем килә, Фәнис Яруллин сүзләренә язылды, Лидия Әхмәтова язган. Димәк, тагын берничә секунд һәм кызлар инде әзер диярлек. Әйдәгез, без аларны алкышлыйк. Каршы алыйк.
аларның җитәкчеләре турында да әйтеп китәргә кирәк. Ул безнең Гөлназ Талип кызы Абдуллина безнең белән тыгыз элемтәдә эшли. Һәм шуны әйтәсем килә, без менә вокал укытучылары белән тыгыз элемтәдә яшибез. Әлбәттә татар телендә балаларга җырлар өйрәтүче вокал укытучылары бүгенге көндә бик аз. Без аларга бик рәхмәтлебез. Безнең Сәйлән фестиваленә алар бик күп балалар әзерлиләр һәм әлбәттә инде әгәр дә кызлар әзер булгансагыз, рәхим итегез. Кызлар, башлыйкмы? Әйдәгез. Сезгә бик зур рәхмәт, сезгә дә җитәкчеләрегезгә дә бик зур рәхмәт. Әйдәгез, без сезне озаттык. Әйдәгез, кызларга тагын бер кат алкышлар. Һәм инде хәзер без, хөрмәтле коллегалар, сезнең сорауларыгызга күчәбез, рәхим итеп. Татаринформ. Хәерле көн, Татаринформ, Гөлзә Ибраһимова. Менә сезнең концертта булганда Мурат Гатафулла әйткән иде, сезнең алга яңа күләмле проект ясау бурычын куябыз дип. Бармы нинди дә булса фикерләрегез ниндирәк булачак ул? Әлбәттә, менә Марат Гатафулла Әхмәтов безнең белән гел очраша, безнең балаларны белә, үзенең киңәшләрен бирә, безнең эшебезне, канал Шаян эшчәнлеген бик зур бәяләде. Без аңа бик рәхмәтлебез. Һәм әлбәттә, ул әле менә бер-ике генә көн элек булган иде. Безнең проектларыбыз бик күп. Хәзер алдан бөтенсен дә әйтсәк, кызык булмас, ләкин инде менә ул күләмле проектларны безнең бик уйлыйбыз. Чөнки күләмле проект булгач бик җаваплы эш бит инде. Без бит инде балаларны тартырга тиеш, укытучыларны тартырга тиеш. Бәлки ул безнең театраль яктан булыр дип уйлыйбыз инде. Бәлки ул безнең мюзикл булыр, мәсәлән. Хәзерге заманда баланы җәлеп итер өчен без бит төрле жанрлар кулланырга тиеш. Без бик уйланабыз бу турыда. Әгәр дә менә тәкъдимнәр белән безнең бит инде үзебезнең фокус төркемебез бар балалар белән, һәм шулай ук галимнәр, психологлар белән, алар белән дә киңәшләшеп, бик зур шундый шишмә кебек бәреп чыккан проект турында уйланабыз бүгенге көндә. Рәхмәт, тагын сораулар. Рәхмәт. Ленар Фархудинов, Бизнес онлайн. Менә сез әйттегез, чит илдә чыккан мультфильмларны тәрҗемә итәбез, ташландырабыз дигез. Аларны аны шулай итәр өчен аларны сатып алырга кирәктер бит. Ул менә уртача акча күләме нинди анда?
Без инде иҗади кешеләр, без иҗат өчен генә җавап бирә алабыз. Ленар, рәхмәт соравыңа. Безнең чөнки Россиядә эшли дистрибьюторлар, әйме? Алар чит илләр белән без бит инде ничек сайлап алабыз бу? Ләр белән элемтәләргә чыгып, шундый мультфильмнарны алабыз. Һәм менә Төркиядә безнең бит инде тугандаш халыклар белән дә мөрәҗәгать иттек. Алар да безгә программаларын җибәрәләр һәм мультфильмнарны җибәрәләр һәм без дә аларга җибәрәбез мультфильмнарыбызны. Бүгенге көндә без әгәр дә чит ил мультфильмнарын балалар яратып карый торган чит ил һәм шулай ук Россия күләмендә чыга торган мультфильмнарны тәрҗемә итмәсәк, ул бик дөрес булмас дип. Чөнки алар татар телендә, туган телендә мультфильмнарны карарга тиешләр. Ул кая гына эшләнелгән булса да, һәм иң мөһиме ул бөтен яктан да дөрес булырга тиеш. Рухи кыйммәтләрне үстерә торган мультфильмнар булырга тиеш. Балаларны яхшылыкка өйрәтә торган мультфильмнарны без менә шуңа игътибар итәбез. Әлбәттә, мин килешәм сезнең белән. Бик мөһим эш бу. Там бер сорау бар. Менә видеоролигызда анда миллионлап, 15 миллионлапмы аудиториябыз бар дидегез. Ул хәтта татар баласы юктыр бит дөньяда. Бар. Татар балалар күп бит ул. Кызыксынсагыз, бик кызыксынабыз. Безнең бит инде балалар белән без ничә еллар инде, мәсәлән, мин шәхсән балалар белән, татар балалары белән, гомумән алганда татар дөньясы белән 35 ел инде эшлим, телевидениедә эшлим һәм балалар белән гел эшлим. Балалар бүгенге көндә бар. Менә без Идел яшьләр үзәге белән дә бергә эшлибез. Татар лидер мәктәпләренә киләләр, лагерьларга киләләр. Менә Сәләттә генә, әгәр дә санасак, Сәләттә генә дә ничә генә бала бар. Мәсәлән, Сәләт оешмасы белән дә без бергәләп эшлибез. Безнең аудиториябыз зур. Без бик шатбыз, әлхәмдүлилләh, шөкер. Рәхмәт. Шуны өстәп әйтәсе килә, хәзерге вакытта рус милләте булган кешеләр дә безне бик яратып карыйлар. Мәсәлән, Многоликая Россия безнең булды бәйге. Анда без бик күп регионнар һәм Россиядән килгән 22 регион белән аралаштык. Алар шунда килеп безгә җылы сүзләр әйттеләр. Беләсезме, без бер нәрсә аңламыйбыз, ләкин менә сезнең каналыгызны карап, теге кайбер сүзләрегезне отып калабыз диделәр. Менә шунысы безгә бик мөһим. Башка милләт кешеләре дә Шаян ТВ-ны карый һәм таный белә башладылар. Чөнки без менә телне авырдан бирәсебез килми. Без телне ничек популярлаштырырга тиеш? Әлбәттә, сез әйтерсез җырлар, биюләр дип инде, ләкин менә безнең мин татарча өйрәнәм дигән проекты бар. Резидә Хәсәнованың турында әйтеп китте. Без баланы гомумән алганда камил физик яктан да, рухи яктан да, бөтен яктан тәрбиялибез. Һәм менә мин татар баласы дигән бәйгегә генә кайтсак та, монда кул эшләре булды, рәсемнәр булды, балалар җиңделәр, 20 мең премия алдылар, 20 кеше. Һәм без анда беләсез нәрсә күрсәтергә теләдек. Аны бит инде алдымда рәсем ясадым һәм кул эшләрем түгел. Юк, син башта татар халык хакыятләрен өйрәнергә тиеш, татар халык мәкальләрен өйрәнергә тиеш, татар халык табышмакларын өйрәнергә тиеш. Шуннан соң гына син үзеңнең иҗатыңда чагылдырырга тиеш. Мәдәниятны, без бит инде мәдәниятны, димәк, үстерергә тиеш. Шулай бит инде телебезне үстерергә тиеш, тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне һәм иң мөһиме без менә халык педагогикасына да таянып эшлибез. Чөнки мин үзем педагогика фәннәре кандидаты, күп еллар мин университетларда белем бирдем һәм яшь журналистларны үстерүдә, гомумән алганда безнең коллектив бик әйбәт. Бүгенге көндә бик яшьләр эшли, кичкенәдән бездән үсәләр инде 3 яшьтән һәм киләчәктә менә исламнан сорасак, ислам син телевидениегә киләсеңме инде, балам? Әйе, мин әле хәзердә кичке әкиятләр тапшыруында без Ләйлә белән төрле халыкларның әкиятләре белән үзебезнең тамашачыларыбызны таныштырабыз һәм алар безне бик яратып тыңлыйлар, карыйлар һәм Сине урамда таныйлардыр инде. Әйе, миңа бер тапкыр урамда җиргәндә килделәр дә, "О, бу бит ислам, син ялгыш Шаян ТВ-да катнашмыйсыңмы?" Минем килеп гел сорыйлар. Һәм без балаларга да үзләренә әкиятләр язырга кирәк һәм безнең электрон почтасына җибәрсәгез, без аларны сөйлибез. Менә безнең иң мөһиме балалар иҗаты, менә ислам, рәхмәт искә төшердең. Балалар иҗатына игътибар итәбез. Балалар иҗат белән шөгыльләнеп үсәргә тиеш. Әкиятләр дә язырга тиеш бит инде алар, бөтен яктан булырга тиеш. Ислам инде безнең, үзегез беләсез, безнең Татарстан Республикасы президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миниханов Инстаграмда еш күрәбез аны. Уңышлар.
Тагын сораулар. Шахри Казан, Эльвира Шакирова, хәерле көннәр барыгызга да. Тел темасын дәвам итеп, менә балалар бөтенсе дә сезгә татар телен камил белеп киләме? Яки начар сөйләшүче балалар да бармы? Менә сезгә килеп татар телен өйрәнүче балалар булдымы? Әлбәттә, безнең төп максат менә син 100% татар телендә сөйләшергә тиеш, татар телендә җырларга тиеш, биергә тиеш. Булмый бит инде балалар, алар бит инде өйрәнәләр. Хәтта зурлар да безнең менә зур алып баручыларыбыз да татар телендә сөйләшергә өйрәнәләр бездән. Һәм гомумән алганда бездә бит инде мөхит килеп керүгә инде алар шундый мөхиткә эләгәсен һәм әлбәттә акцент белән сөйләшүче балаларыбыз да бар безнең, әйме. Без аларга инде бүгенге көндә әйтә алмыйбыз бит инде син акцент белән сөйләшәсең, әйдә иртәгә киләсең өйрәнеп кил. Юк, без аны алабыз, ул балаларны без аларны өйрәтәбез. Менә монда редакторлар утыра, бик редакторларга мин бик рәхмәтлемен. Режиссерларыбыз, без алар белән аларга тәкъдим итәбез, лагерьларга барырга, мәсәлән, милләтебез хәзинәләренә, театр түгәрәкләренә язылыгыз дип әйтәбез. Ул бит инде менә бергә эшләгәндә генә шулай безнең нәтиҗә була. Менә балалар, татар балалары тырыш бит инде, үзегез беләсез, татар халкы бит инде тырыш, үҗәт, үзенә үтә торган, әгәрдән телевидениедән чыгыш ясыйсы килсә, һәм әлбәттә без бит инде телевидениедән гына түгел, бөтен платформаларда без чыгыш ясый безнең балалар, әйме. TikTokта да алар, Instagramда да алар, ана шулай торып, сез нинди генә ил күләмендә, безнең республика күләмендә концертларны барсагыз, яки игътибар итсәгез, безнең Сәйлән фестивальнең җиңүчеләре җырлый. Кем концертны алып бара? Шаян ТВ балалары алып бара. Һәм һәр вакытта безгә мөрәҗәгать итәләр. Әлбәттә, әгәр дә син үз балаңа, татар баласына ярдәм итәсе килсә, син аны ярдәм итәргә тиеш, татар теленә өйрәтеп, һәм әлбәттә инде бөтен яктан да ярдәм итәргә кирәк. Һәм менә минем укучыларымның хәзер балалары безгә йөри. Алар әйтәләр инде, син аларны нишләттең, Рамил апа, кайткач алар туган телне җырлый диләр. Менә мөхиткә килеп беләгәләр дә инде алар аннары чыга алмаганнардан. Чөнки бездә чын мәгънәсендә татар мөхите бүгенге көндә. Шулаймы, Ислам? Рамил апа, сез барысында дөрес әйттегез. Балалар дөрес әйтә, шулай бит. Тагын сораулар, Татар информ. Менә сез әйттегез, Актанышта филиал бар дидегез, Казанда берничә башка төбәкләрдә булдыру хыялы юкмы? Яки тагын инде Әлбәттә, башка менә районнарда. без регионнарга да чыкмакчы булабыз, ләкин менә бу чикләүләр, ковид чикләүләре аркасында инде бик йөрмибез инде. Республика күләмендә генә йөрибез, ләкин менә безне Әстерхан шәһәреннән дә чакырдылар инде. Безгә бик күп чакырулар килә. Әлбәттә, без үзебезнең филиалларыбызны гомумән алганда без бик тыгыз элемтәдә торабыз. Менә Канададан да безгә сюжетлар эшләп җибәрәләр. Төрле төбәкләрдән кайда яшәүләренә карамастан безгә бик күп сюжетлар җибәрәләр. Үзләренең тормышларын без аларны Шаян ТВда күрсәтәбез. Без бик тыгыз элемтәдә яшибез. Тагын сораулар. Әйдә, Аяз, син үзеңә нинди сорау? Әйе, тагын. Шунда сезгә булыр инде, сез TikTok герое буларак, әйме. Менә яшьләрдән калышмыйча шундый алар белән бер дулкында булу, шундый һәр вакыт энергиялы булу, менә аның өчен менә сезгә ничек бирелә, җиңелме? Кайдан көч табасыз? Ул чыннан да мин балаларны бик нык яратуымнан килә торгандыр. Минем алардан һич кенә дә аерыласым килми. Менә ни генә булса да, анда бит инде бик кыска һәм вакыт шундый гаҗәеп тиз бара торган, әйме? Әмма ләкин менә шул мизгел эчендә үзеңнең халкыңның матур мәкалләрен, әйтемнәрен, алар бит мизгел эчендә эләктереп алалар. Менә мин шуны күбрәк җиткезәсем килә сабыйларыма, караучыларга, зурлар да бит карыйлар, әйме? Һәм шуны мен шул тиз әйткечләр генә булсын инде, әйме? Нәрсә генә булмасын, тиз әйткечләр монда табышмаклармы, халкыбызның асыл җәүһәрләрен әз генә шул мизгел эчендә булса да җиткерәсем килә. Сабыйларның күңеленә шуны үзем исән вакытта, әле мин эшли алганда, йөри алганда шуны күңелләренә салып калдырасым килә. Әйтәм бит, без бит киләчәк өчен эшлибез. Менә минем үземнең дәваниләремнән, авылда без үскән чакта чыннан да бик авыр чырлар иде. Әле сугыштан соңгы чырлар бит инде ул. Мин бит инде үземнең теге Сөннәтче бабай шикелле ничә яшьтә икәнне онытып, рәхәтләнеп, шул сабыйлар янына Шаян ТВга килеп кердемме, күчтәнәч тапшыруына килдемме, миңа вакытның әллә каярада тиз үтеп китә ул, әйме? Минем алардан һич кенә дә аерыласым килми. Безнең коллективның
ничек жылы рәхәт икәнен белсәгез, сез әйме, чыннан да мин үземнең яшемне һич кенә дә әлегә тоймыйм. Шуңа күрә мөмкинчелегем булганда, булган менә шул сугыштан соңгы чорлардагы ул чакта бабайлар бик әз иде әйме, әбиләр күбрәге, алар җыелалар, кичке уеннар уйныйлар. Менә шул уеннарны, шундагы матур әйтемнәрне, шул мизгелләрне сабыйларга күңелләренә җиткерәсем килә. Шунлыктан үзем әйтәм бит, исән-сау булганда мин һич кенә дә минем бөтен шатлыгым шул сабыйлар белән бергә булуда. Менә безнең Рамилә һич алдарга ирек бирмәс. Безнең тапшыруның, күчтәнәш тапшыруның башлаган вакытында да буыннар чылбыры изелмәсен. Әбиләр бит алар дәвәниләр, дәвәтиләр, сабыйларның сердәшләре. Менә алар бөтен эш серләрен дәвәниләргә ышанып, рәхәтләнеп сөйли алалар. Мин аны үземнән беләм. Мин үзем дә дәвәни белән үскәнлектән бөтен киңәшне дәвәнидән сорыйдырым. Чөнки әниләр һәр вакыт эштә бит инде. Шуңа күрә рәхмәт сорауыгыз өчен рәхмәт, менә шушы матур конференциягә, матур көндә, бәйрәм көндә чакыруыгыз өчен ихлас күңелемнән рәхмәт. Менә Резида апаның бик матур сүзләре бар, шигъри сүзләре. Алтын җыйма, йортлар куйма мираска дип балаңа. Иң кадерле мирас итеп туган йортка очсын күңелең, сагынып ана назын. Онытмагыз, бу дөньяда иң зур мирас бер генә, көмеш чыңлы, талгын моңлы, газиз туган тел генә. Чыннан да безнең телебез бик матур, бик бай. Шушы матур телебезгә, үзенең татар булуына горурлык уятсак, менә балаларыбызның, сабыйларның күңелендә мин чиксез шатмын. Алар безне тыңлап, безнең яшәү рәвешебезне күреп үсәләр бит. Аларга менә тегеләй бул, былай бул дип кенә әйтеп булмый. Алар менә шушы әле рәхмәт, шушы мөхитка килеп эләктеләр икән сабыйлар, әйме, алар шунда кирип китәләр. Алар гел Шаянтовны карый башлыйлар. Менә бер генә мәртәбә килеп, гадәттә бит инде экскурсияларда булып китәләр. Шуннан соң күпме шалтыратулар алабыз. Киләселәре килә, аралашасылар килә. Менә үзебезнең матур телебезнең матурлыгын сабыйларыбыз күңеленә салырга ен. Ничек кенә булса да. Бик рәхмәт, Әлфинур апа. Рәхмәт үзегезгә. Чыннан да алкышларга гына кала һәм без Шаян ТВ каналын тагын бер кат 3 еллык туган көне белән ихластан котлыйбыз барлык коллегалар исеменнән сезгә күп итеп уңышлар, яңа йөзләр. Менә шулай 3 ел дәврендә шушы балаларның үскәнен без чыннан да телеэкраннар аша карап тордык. Үзебез дә һәм хәзер инде алар егетләр, кызлар булдылар. Сиңа бәпкәм киләсе елга мөгаен инде менә шушында түрдә урын булыр дип уйлыйм чыннан да. Шуңа күрә киләсе 4 еллыкта без Алла бирсә тагын бер зур концертларда, туган көннәрдә күрешергә ясын. Сезгә уңышлар, котлыйбыз. Хәерле имин көннәр. Барыгызга да рәхмәт, сәламәтлек, иҗади уңышлар. Шаян ТВны карагыз, сез беләсез бит, Шаян ТВ белән бу телне саклау менә безнең юл. Без бит инде бергәләп саклыйбыз, шулай бит? Рәхмәт сезгә.